Аузубиллахи минашшайтанирраджим. Бисмиллахиррахманиррахим. Татарстан мөфтиятының шариғат белгечләре хиджри исәп буенча 1441 елда, ягъни милади буенча 2020 елда бөтен дөнья мөселманнары төп ислам бәйрәмнәренең берсе Корбан гаете, ягъни Гыйдул Адха 31 июльгә, ягъни җомга көненә туры килә. 31 июль ул безнең 10 Зулхиджа көннәре була. Корбанны 3 көндә чалалар. Ягъни 31 июльдә, 1 августта һәм 2 августның акшам намазына кадәр. Инде бәйрәмнең 3 көнендә акшам намазыннан соң корбан чалырга ярамый. Бәйрәм намазы укылган шәһәрләрдә һәм авылларда корбанны намаздан соң чалалар. Әгәр бәйрәм намазы укылмаган авылларда корбан чалуны таң аткач башлыйлар. Хадистә әйтелгән, бүген, ягъни бәйрәм көнендә безнең беренче эшебез бәйрәм намазын уку, аннары корбан чалу. Кемнәр шулай эшләсә, сөннәтебезне үтәр. Кемдер моннан, ягъни намаздан алдарак чалса, гаиләсенә бирелгән гади ит булып саналыр. Төнлә белән корбан чалу мәкрух булып санала, чөнки караңгы булганлыктан кеше ялгышлык җибәрергә мөмкин. Корбан чала торган урын яхшылап яктыртылса, бу гамәл мәкрух булмый. Үзе чала белгән кеше корбанны үзе чала, белмәгән кеше исә берәр бүтән мөселманга әйтеп чалдыра ала. Корбанны китап әһелләренә чалдыру мәкрух булып санала. Бу эшне мөшрикләргә, динсезләргә тапшыру бөтенләй рөхсәт ителми. Аллаһ субханаху ва тааля чалган корбаннарыбызны кабуллардан әйләсә иде.